Түбән Камада иң яхшы Коръән укучыны ачыкладылар. Бәйге балалар арасында узды. 63 малай һәм 40 тан артык кыз изге китап сүрәтләрен яттан һәм дөрес итеп уку буенча көч сынашты. Аларның чыгышларын бәяләргә Казаннан тәҗрибәле белгечләр килде. Тулырак алдагы материалда. Хәмзә Әглиуллинга 6 яшь изге китапны теле ачылуга ук өйрәнә башлаган. Бүген үзенең белемен Коръән уку бәйгесендә сынап карарга була. Конкурс Түбән Кама үзәк мәчетендә уза. Анда 63 малай сүрәләрне яттан һәм дөрес итеп уку буенча көч сынаша. Бүген без бөтен кеше мусульманнар катнашты. Э, авыр булды кайбер моментлар. Ну, сдавать итә алдым сүрәләрне. Бүге көнгә әзерләндем һәм мин э, беренче улын урын алырга хыялланам. Бәйге төрле яшь категориясе буенча уза. Иң кечкенә катнашучыга 3 яшь булса, иң олысына 15. Кызлар арасында конкурс Ихлас үзәгендә оештырыла. Изге китапны әһәңле, дөрес итеп укырга кырыктан артык яшь мөслимә теләк белдерә. Аларның чыгышларын тәҗрибәле белгечләр бәяли. Без бәйгене җиде юнәлештә үткәрдек. Җиде юнәлештә үтте ул, аерым кечкенәләр өчен, аерым зурраклар өчен. Һәм дә инде безнең кунакларыбыз да булды. Жюри рәисләре безнең Казаннан килделәр. Бәйге нәтиҗәләре буенча җиңүчеләргә дипломнар һәм истәлекле бүләкләр тапшырыла. Сүз уңаеннан, катнашучыларның берсе дә буш кул белән китми, һәр балага Коръән китабы өләшенә. Альбина Вәлиева, Фәхри Исламов, Яңалыклар.